Үзләрегенә белгән Билге бар аларның, әнә шундый билге бу. мин дә күреп алдым. Бер дә җиңел түгелдер чын фикси булуга. Кирәк бит күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бит күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, Кирәк алтын куллар. Үлчәү. Кусачка, җитте инде. Ә бәлки ул берәр кирәкле әйбер әйтергә телидер. Син нәрсә? Ул бит эт. Сез этләрнең алтынчы сиземләве барын белмисезме ни? Ничек инде? Гади генә. Алар без сизә алмаган әйберләрне бик яхшы сизә. Ишекне ачуны сорый ул. Без әтиең белән кунакка киттек. Кусачканы ашатырга онытма. Әниең. Ой, иртән әйткәннәр иде шул. Онытканмын. Ә син алтынчы сиземләү барына ышанмаган идең. Ага. Ләкин Кусачканың ул ашыйсы килү тойгысы. Ашарга күпме бирәләрсең аңа? Әнә, җадвалында барсы да язылган. Эт авырлыгының 1 килосына 1 стакан азык. 4-кә? Ага. Аңлашылды. Ә Кусачкада ничә стакан? Ой, кило барсын. Белмим. Ә нәрсә эшлибез? Ничек нәрсә? Кусачканы үлчәргә кирәк. Ә нәрсә белән? Үлчәү белән. Әтиеңнең эш бүлмәсендә бар ул. Чынлап та. Киттек. Карале. Әтиеңнең аерым үз бүлмәсе булганга әниең үпкәләмиме? Юк. Әни минем бүлмәм аш бүлмәсе ди. Менә үлчәүдә. Беләсегез килсә, кешеләр мондый үлчәүләрне әллә ничә мең ел элек уйлап тапкан. Әйбернең авырлыгын белү өчен, аны авырлыгы билгеле булган бүтән әйбер белән чагыштырып карарга кирәк. Мәсәлән, безгә карбызның авырлыгын белергә кирәк. Без аны үлчәүнең бер тәлинкәсенә салабыз, ул аска таба баса. Үлчәүне тигезләү өчен икенче тәлинкәгә гер куябыз. Тәк, юк, монысы авыррак. Ә менә монысы нәкъ кирәклесе. Гер 10 килолы. Димәк, карбызның да авырлыгы 10 кило. Үлчәүләр әнә шулай бик гади генә эшли. Нәрсә, башлыйбызмы? Кусачка. Ие, киләди хәзер. Кузгалмаячак та ул урыннан. Мин беләм нәрсә эшләргә кирәген. Мә, мин этне үлчәгәнче, базык кисәген тотып тор. Тизрәк! Авыр кисәк бу! Хәзер. Тизрәк! Булды, үлчәдем. Этнең авырлыгы 2 кило. Этне ашатсак та була. Этнең авырлыгы 2 кило, димәк, 2 стакан азык кирәк. Йорт җәнлекләрне нәрсә ашатсаң да ярый дип уйлыйсызмы? Аяк. Сәламәт булсын өчен алар да кешеләр кебек үк дөрес тукланырга тиеш. Хәзер этләр, мәчеләр, кошлар һәм бүтән җәнлекләр өчен махсус азыклар бар. Аларга кирәкле бөтен әйберләр, ит, балык, төрле орлыклар, җиләк-җимешләр, витаминнар кушылган. Бу азыклар тигезләнеше дип атала. Аны пешерергә кирәкми. Ул әзер инде. Җамаятка саласыз да, сезнең бәхмәегез бәхетле. Песиегез дә, кошлар да, балыклар да әлбәттә. Ләкин бу тый күрмәгез, эткә ярый торган азык
Кошлар яки балыкларга ярамый. Һәр җан иясенең үз азыгы. Нәрсә тагын? Ничек инде? Бер кисәген ал. Ул аны ашады бит инде. Ярар. Я нәрсә? Алтынчы сиземләүгә әле дә ышанасыңмы? Нәрсәгә бу? Әни шалтырата икән. Кызык. Кусачка каян сизде икән? Алтынчы сиземләү. Алло. Син ышанмаган идең. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кем нәрсә